Исәнмесез, сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ул һичшиксез җырчы булырга тиеш булган, шибәр татар кызларына гына хас булган сикемле йөз, зифа буйсын, ягымлы караш, үзенә генә хас булган көчле моңлы тавыш, искиткеч вокал мөмкинлекләре, энергетика, ике яклап бирелгән көчле геннар. Башка һөнәр сайлаган булса да, ул барыбер җырдан моңнан аерыла алмас иде. Геннар мөгаен үзенекен иткән булыр иде. Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаев һәм Башкортстанның халык, Татарстанның ат казанган артисты Лилия Биктимироваларның мәхәббәт җимешләре Гөлназ Асаева бүген бездә кунакта булыр. Минем күңел синдә, синең күңел миндә, уйланып таң ату, яшерен ярату, беркем дә белмәсен, беркем дә күрмәсен, димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм, төшләргә керәсең, өметкә төрәсең, син башканың яра, мин башканың пара, шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Сәлам Гөлназ. Исәнмесез, Лилия. Без бик шат сине күрергә Мин дә үзебездә. бик шат, бик зур Һәм рәхмәт. сиңа әлеге чәчкәләр бүләк итүдән башласак, урынлы булыр дип Бик зур уйлыйм. рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бик шатбыз сине күрергә, бик күп эшләрең бар икән беләм, хәзер инде гастрольләргә чыгып китәргә җыенасың син, фестиваль белән. Динәне үстерәсең, ничек хәлләр? Динәнең хәлләрен сораудан башлыйк әле. Аллага шөкер, барысы да үз җае белән әкренләп бара. Аллаһыма мең шөкер. Динәнең хәлләре әйбәт, инде балалар бакчасына йөри башлады. Шуңа мин инде әзрәк ял итәм дип әйтик, иреккә чыктым. Әйе, барысы да яхшы, әкренләп дөнья көтеп ятабыз. Динәнең инде сүзләре генә түгел, инде җөмләләре барлыкка килә башлады. Без инде бик каты, инде кайчан гына сөйләшә башлар икән дип, кичкенә генә чагында, хәзер инде сөйләшә башлады, инде аңлата башлады үзенә кирәген. Бик рәхәт, шундый матур моментлары дип әйтәсе килә. Кемгә ошаган холкы белән? Холкы белән, Тышкы кыяфәте белән сиңа гомумән ошамаган, шулаймы? Ошамаганмы? Мин ошатам инде, белмим. Мин үземнең кичкенә вакыттагы фотосурәтләрне карасам, менә нәкъ мин инде. Әнигә ошаган кебек безгә ул. Әйе шул, әнигә күпләре ошаталар. Гадәти инде минеке кызганычка каршы шулай тиз кызып китә торган кызу, әйе. Үзебезнең бар тик яхшы якларын гына алган. Менә шунысы бик Вилданның яхшы якларын. Минем дә кызу канлы ул начар дигән сүз түгел бит. Миңа калса ул бигрәк тә эштә бик яхшы сыйфат. Шуңа күрә безнең инде икебезнең яхшы якларын гына алгандыр дип ышанасы килә. Менә бу кызыканлы кемнән күчкән? Әниеңнәнме? Чөнки Рөстәм абый үзе бик шундый җайлы кеше бит, әйме теге. Ничектер тыныч кылыклы кебек, юкмы? Шулай күренә генә. Минем әти дә, әни дә алар икесе дә кызыканлылар. Шуңадыр да бәлки бергә яши дә алмаганнардыр. Икесе дә бик кызулар. Миңа инде ике кызу кешедән ничә инде тыныч кеше туа. Мин дә әзрәк кызу. Менә бала тапканнан соң үзгәрешләр сизәсең син үзеңдәме? Сизәм, чөнки элеккеге вакытта мин бик тиз кызып китсәм, әле дә инде әзрәк теге кызумын. Әмма ләкин барыбер тиз суынам мин. Тиз суынып, аннан инде уйлыйм, ни өчен булай булган, ни өчен менә минем планлаштырган әйберләр килеп чыкмаган. Барыбер ниндидер дөрес уйлар килә башлады минем башыма ниһаят. Синең эшең әйбәт. Ул бит эше начар булган кеше, ул үзендә җыеп йөри дә, аннан соң китереп куя. Син ташкы булып бәреп чыга да, миңа калса аннан соң онытыла. Менә бер суткада үтми, мин инде бөтенләй берне онытам. Менә әтиянең икесе дә кызу булганга, бәлки озаклап бергә була да алмаганнардыр дисең, бәлки чыннан да шулайдыр, бәлки теге икесе дә иҗат кешесе булганга, икесе дә бик якты кеше булганга. Ләкин менә аңлашыла, аерылышу процессы җиңел булмагандыр, ләкин синең әниң шуңкадәр акыллы һәм төпле хатын-кыз булган бугай, чөнки син бик елмаеп кына сөйлисең, минем ике әти бар дип бик тынычлап, бик матур мөнәсәбәтләрдә син Рөстәм абыйның тормыш иптәше белән һәм анардан туганнарың белән, ләкин шулай да менә ул моментларга әйләнеп кайтсак, әниең нәрсәләрне дөрес эшләде икән, ничек уйлыйсың? Төрле моментлар булды. Лилия апа, мин бер кайчанда үзебезнең гаиләне гел идеаль яктан гына күрсәткәннәрен хәтерләмим. Һәр гаилә кебек. Һәр гаилә кебек. Безнең дә начар моментлары да бик күп булды, яхшы моментлары да бик күп булды. Әмма ләкин монда миңа калса әнинең генә түгел, безнең ике әтинең дә, әнинең дә ниндидер акылы белән без инде менә шундый мөнәсәбәтләрне туплый алдык. Беренчедән инде
миңа барысы да менә интервьюларда да кыйын булгандыр инде әтиянең аерылышкач дигән гел сораулар бирәләр, әмма мин ниндидер шундый начар итеп искә килеп төшми ул моментлар. Чөнки минем Фәдис әтием, ул инде мине бәләкәйдән карап үстергәч, бер нинди начар уйлар белән кермәде миңа ул шур. Бары тик яхшы моментлар гына. Ә инде әнинең нәрсә дөрес эшләгәне миңа калса, ул минем әтием турында һәм нәнәем, картатаем турында бер кашан да начар әйтмәде. Гел нинди генә аларның үзара мөнәсәбәтләре булмасын, әни миңа гел синең әтиең яхшы, синең әби бабаларың бик яхшылар, алар белән гел элемтәдә бул. Әти шылтыратса да гел матур гына сөйләшергә, бер нинди менә ыгы-зыгыларны мин туймадым дип әйтәсем килә. Менә фәкать шул әйбер миңа калса әнидән карата бик дөрес булгандыр. Менә картатаны дип әйттең, син бит инде безнең гомумән безнең шыр балалары, алар бит дәвати белән дәванияда үсәләр, һәм безнең өчен бу бик әйбәт хәле, бик нормаль хәле димме? Һәм менә синең зур югалтуың нәкъ менә аларның берсе китүе белән бәйле дип беләм инде. Чөнки минем бик кызык ул. Үч әти сымак минем гомумән. Чөнки картатаем дә әти сымак, Фәдис әтием дә, үземнең әтием инде әлбәттә. Һәм картатаемнең китүе ул дөресен генә әйткәндә, ике әтидән дә ныграк мин картатайга бәйле булдым. Чөнки картатай инде роддомнан алып кайткач та, минем бит инде әти белән әни алар укыган вакытта мин дөньяга килгәнмен. Мин инде күбрәк нәни картатай белән үстем. Һәм инде картатай белән минем шундый нык бәйләнгәнбез без картатай белән бер-беребезгә. Хәтта минем ул бит инде әти-әни канат диләр. Минем нәни картатай канат сымак. Һәм инде бер канаты минем сынган кебек булды картатай киткәч. Мин инде теге бала чагымның якты мизгеле фәкать нәни картатай белән бәйле. Һәм һичшиксез рәхмәтлемен аларга. Мин инде картатайны ничектер гел үзем кырында йөргән кебек. Тоясың. Ой. Елатма, Лилия апа. Мин әзрәк бала тапкач итеп хисләндем. Һәм инде иң шундый үкенгәнем, Динәне күрмәде дип. Чөнки менә әле дә күз алдыма китерәм, Динәне күрсә, ул инде мине ничек яратты. Динәне мин белмим инде. Ул җир шарына сыймастай мәхәббәттер дип уйлыйм. Алар синең авырлык икәнен белеп китмәде инде ул синең? Юк, мин инде авырлы идем. Мин бәбине таптым. Динәне менә алар күрешмәделәр видеозвонок аша гына. Һәм ул инде ширләгәч, картатай шылтыраткач картатайга, мин картатай яшәгәне үзенең хәртәгә бирешә күрмә. Юк, мин Динәнең туенда йөриячәкмен, әлбәттә борчылма дип, менә шундый ничектер өмет миңа өметне бирде. Һәм инде мин шул хәтле өметләндем, барда яхшы булыр дип, әмма ләкин менә шулай насип булгандыр. Шуңа менә бик авыр сөйлим инде мин картатай турында. Шунда әти киткән кебек бит инде. Менә син бәләкәйдән бик мөстәкыйль бала булгансың, әти-әниләрең авылга күченеп китәләр, әгәр дөрес укыган булсам, мен интервьюда син инде укып, үзең яши башлагансың. Ничек булды ул хәл? 18 яшь тулгач, мен инде әтиләр авылга күчеп киттеләр, менә шунысын укыгансыздыр сез.
Үй салдылар да, алар инде 40 километр за городым дип әйтәм инде. Әниләр шунда күчеп киттеләр. Мен инде фатирда калдым, чөнки миңа укырга кирәк. Мен гел ирекле булдым. Гел ирекне туйып үстем мин дип әйтәсем килә. Әмма ләкин ниндидер киртәләрне шулай ук мин белдем. Бар икәнен. Бар икәнен. Алар берничек тә бернәрсә дә миңа монда бармыйсың, тегеләр белән сөйләшмисең, андай бер кашан булмады. Әйтәм бит, мин ирекле булдым. Әмма ләкин ничектер ул нәнә белән картатайның тәрбиясе тигәндер инде әлбәттә. Һәм алар ничектер шундый ирек биреп, шул ук вакытта киртәләрне мин үзем белеп, менә шулай итеп үстерделәр. Һәм инде мин айрым тора башлагач, алар күченгәч, минем истәле, анда инде әлбәттә подъездда да камералар, бөтен җирдә камералар. Иртәнге 4-тә әтиәни килә дә керә. Менә юк бардан гына киләләр дә керәләр. Барыбер ниндидер кыз бала бит инде. Әле элек мин аны аңламаганмын. Борчылганнар әлбәттә. Һәм инде менә әле дә мин уйлап торам, Динәне 18 яшь тулгач мин инде күчмәсем барыбер. Барыбер кыз баланы бер үзеңә калдырырга шитенрәк дип әйтәм инде. Ләкин менә ул мөстәкыйльлекнең битиме плюслары да бик күп булган. 18 яшендә Казанга килеп, сольник концерт бирә башлаган күп түгел алар менә Чулпан бар, син бар, һәм тагын берничә генә кеше. Менә бу мөстәкыйльлек, үҗәтлек барыбер да сине сәхнәгә алып килгән, юлларын тапкан. Гәрчә менә дөрес булса, мин укыган идем, син җырчы булырга түгел, әбиюче булырга хыялланасың, ләкин аягың сындырганнан соң җырга күчәсең. Шулаймы бу? Мен аяк түгел, копчык сындым. Копчык сындым. Мин гел гәүдәле идем. Мин балерина өчен, мин инде хореографик училищесын тамамлагач, мин барыбер симезрәгем балет өчен. Бәлки мондый тормыш өчен нормаль булса, инде балет өчен мин гел симезрәк идем, гәүдәле идем. Һәм инде мине үземнең партнерым тота алмады, китереп төшерде. Мин инде аны знак типтә кабул иттем. Чөнки мин барыбер минем икеләнү бар иде. Җырчылыкка китергәме яки инде театр, опера, балетыга эшкә керергәме дип шундый тора иде, сайлау тора иде. Ничә яшь идең ул вакытта? 15 яшь. 15 яшь иде. Һәм мин барыбер дә ике һөнәрне бергә алып барырга тырыштым. Без инде мин хореография училищесында укысам да, мин барыбер гастрольләрдә дә йөрдем. Әниләр белән дә, үзем дә безнең инде каникуллар вакытында, җәй айларында авылда бит инде гел генә авылда ятмыйсың, инде 15 яшь уйлана идем, 15 яшь өчен миңа акчада эшләргә вакыттыр инде, гел әтиәнидән генә сорап яшәү дөрес түгел, үземә ничектер дөньяны алып барырга, өйрәнергә кирәк. Һәм инде мин 15 яшьтә команда туплап, администраторлар яулап үземә, шул 3 айда мин чыгып киттем гастрольләргә. Анда мин инде шундый уңыш булыр дип уйламадым, чөнки 15 яшьтә мәйтәм, ярый, администраторга да сез күп акча түләмәгез, мәйтәм миңа. Ничек булса шулай булсын, мәйтәм, 1000 түләсәгез концерттан миңа шул җитә дип, миңа үземне ничектер өйрәнеп карыйсым килде. Һәм инде шунда 15 яшьтә мин беренче тапкыр ничек ул тулы залларга эшләүне өйрәндем. Ничек ул әзрәк теге йолдыз чире белән чирләмәскә үземне ничектер мин тота идем. Әле дә исемдә берәр ничек булайрак иттереп йөри башласам, мин үземне тыя белергә өйрәндем дип әйтәм шунда, менә шушы моментта. Һәм инде бик рәхмәтлемен. Миңа ышанып, шундый зур абыйлар бит инде минем өчен 15 яшь, аларга инде 25, шунда 30 яшьләр булган инде. Бик теге миңа ышанып чыгып китеп, мине шулай курчалап кына йөрттеләр ул вакытта. Әтиәнем әлбәттә инде юк инде нинди гастроль нәрсә сөйлисең, гел каршы булдылар ул моментта, теге курыкканнардыр инде бәлки. Но менә шундый тәҗрибә туплаганым өчен мин үземә рәхмәт әйтәсем килә. Айга баксаң әгәр, анда минем саным, йолдызлардан карашлар, кош очмаса җилләр алып килер сиңа, җырларыңны минем тарафтан. Китермен дә онытырман диеп, үз-үзеңне генә алданма. Unutturman diye
Әлеге мизгилләрдә тапшыруның генераль партнерына рәхмәтебезне белдерсәк тә урынлы булыр. Омикрон клиникасы сезгә тормышның барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника заманча медицина җиһазлары. Күз күремендә алау бары тик 12,990 сумга һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда, Зинин урамы, 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Синең фильмда шул тәҗрибәң бар икән, нишләп тормына мин белми калганмын ул турыда, шул хакта сөйләле. Рудольф Нуриев турындагы фильм. Визит дип аталган фильм ул. Мин инде анда хореография училищесында укып йөргән вакыт бик кызык шундый тәҗрибә булды ул, чөнки беренче тапкыр мин гомумән фильмнарны ничек төшергәнен белмим. Бик кызык иде инде. Митем ничек икән анда, нәрсә эшләтәләр икән, ничек ул сүзләрен ятларга икән дип. Һәм инде Рудольф Нуриев турында шундый бик матур фильмда төшергә, төп рольләрнең берсен уйнарга шундый зур насыйп булды. Мин анда Иордания принцессасын уйнадым. Анда татарча да түгел, башкортча да түгел, русча да түгел, гарәпчә гомумән сөйләргә туры килде. Гарәпчә укып мин, гарәп телендә, инглиз телендә шушы фильмда төштем. Бик кызык булды анда. Гонорар түләделәрме? Артист өчен иң мөһиме. Менә беләсезме, истә түгел нишләп? Истә түгел. Чөнки ул мөһим фактор булмаган. Иҗат алып кип киткән. Әле дә шулай, Вилдан мине гел тиргән дә аның өчен. Мин концертларында да бушлай да куярга ризамын. Безнең ул әйбердә Вилдан безнең төплерәк әзрәк. Мин очып йөрим шулай, ярар, нитәм кирәк миңа, акчасы да мысы да. Вилдан ул барыбер теге төплерәк уйлый. Шушы көннәрдә син шулай куйган идең, мин башка акча түләмәгән чараларда катнашмыйм. Акча түләмәгән чаралар интервьюга килә, ул синеңчә эшме, юкмы? Мин әзрәк интервьюлардан уяла торган гадәтем бар. Уялу хисе белән бер ничектер уңайсызлану дип әйтим мосын инде. Нәрсә белән бәйле ул? Белмим, бәлки әле мин үземә мин булдыра алганча, әле үземнең бөтен перспективамны күрсәтмәү сәбәпле, мин әле татар эстрадасында теге борынымны тыгып кына карадым булай. Исәнмесез дип кенә, исәнләшеп кенә карадым. Әле мин татар эстрадасына тулаем артист буларак кермәдем әле. Чөнки күп факторлар монда. Бәлки әзрәк соңлап та керермен төсле, чөнки менә сөйләшәм инде әти белән дә, әти дә әйтә, син әзрәк соңга калгансың кебек тоела миңа ди. Әмма ләкин 25 яшьтә барыбер дә ниндидер булса нәтиҗә бар кебек санала. Әмма ләкин менә шушы бөтен перспективамны кулланмаулык әзрәк оялдырта, һәм инде менә үземне, менә мин мондый, мин тегенди дип сөйләп утыру, һәм дә инде бигрәк тә сезнең тарафтан мактап сөйләү беренче тапкыр менә әле генә мин таныштырганыгызда әллә ничек уңайсызландыра барыбер. Миңа калса хотя бы 5 ел үткәч, мин инде монда рәхәтләнеп, иркенләп, менә Лилия апа, менә мин шундый булдым әле дип сөйли алырым. Әле барыбер скромничать итәм инде. Баланы артып күрмәгез, торган кадәр тормас бүтән, ушар вакытлары җиткән. Менә синең бит рус эстрадасына аяк басу теләгеңдә бар иде, Җәннәт псевдонимасына Асаева эшли башлый икән, татарча башка җырламый икән дигән, мин хәтерлим әле ул баш исемнәрне, ул материалларны вакытлы матбугатта. Анда нәрсә булып бетте? Гомумән синең инде рус телендәге җырыңны бик нык тәнкыйтьләделәр дип тә беләм, плагиатта да гаепләделәр. Син продюсер белән эшләргә дип киткән идең. Күп условиялар булды, миңа хас булмаган. Бәлки шул да ничектер мине куркытты, суытты һәм курыктым дип әйтим инде. Курыктым. Ниндидер кыюлыгым бәлки җитмәгәндер. Шуңа рус эстрадасында анда бөтенләй икенче төрле бит. Анда гомумән икенче төрле кеше булырга тиешсең син. Мин әлеге Гөлназ рус эстрадасында берничек тә үз урынымны ала алмас идем. Әлеге көндәге Гөлназ. Чөнки анда гомумән икенче төрле кеше булырга кирәк. Минем инде әзрәк менә бу кыюсызлыгым барыбер бар. Шуңа да шулай булгандыр дип уйлыйм. Әмма нинди шартлары, мәсәлән, синең башыңа сыймый, күңелеңә сыймый анда? Мәсәлән, әзрәк шишенү. Барыбер инде анда син бит яшьсең ди, нишләп син әбиләр сымак гел ябынып йөрисең, гел күлмәкләрең узын, син бит яшь, әзрәк былай тегеләй кылан.
Барыбер ул бит мин түгел. Мин булмагач, мин инде Фәдис әти белән дә, әни белән дә сөйләшеп, нәрсә эшләргә икән. Алар инде әни барыбер ничектер экспериментируй, бернинди начар әйбер юк. Фәдис әти ул яклап, шулай ук минем яклы булды. Әйдәле син кайт ди. Ул гел инде мен Татарстанда да ихмәйтә менә шундый вакыт килеп чыкмады, бу килеп чыкмады. Кызым, сине Башкортстанда көтәләр, кайт. Аның бер сүзе, ул мине ничек кайтарырга белми. Үзе кырында гына тотыр. Ярый инде, әйтәм, все нормально. Аэропорт бар, кайтып төшәргә. Сине Татарстан кабул итми дип әйтү шулай ук дөрес түгел. Сине бит хәзер Казанда бик яраталар. Сине бөтен оештыручылар да үзенең концертында күрергә шат. Белүемчә, ләкин син әле бик ыргылып та тормыйсың бугай, үзеңдә һәрбер концертта чыгыш ясарга, барыбер теге дине бәләкәй булу белән бәйле микән бу гастрольләргә чыгып йөгерү, шулай ук әлегә бик тоймыйм мин синең тарафыңнан. Лилия апа миңа авыр баланы калдырырга. Белмим ничек, мин мәңге дә уйламаган идем, мин шундый әни булырмын дип. Мәйтәм, табырмын да, чыгам да китәм, Вилданның әниләренә калдыраммы, үземнең нәнәгә калдыраммы. Беренче булса да алай түгел икән ул. Баланы мин инде үзем теге нәни картатай белән күбрәк үскәч, үземнең баламны мин үзем үстерәсем килә. Мин аны кеше өчен тапмадым. Мин аны минем инде ул хәтле урысча әйткәндә потребность та юк. Үзгәләнеп йөрергә гастрольдә. Аллаһка шөкер, ирем эшләп тора. Шуңа күрә мин барыбер бала белән бергә буласым килә. Әле аның шундый становление вакыты, аңа әни кирәк. Мин аны тоям, сизәм. Мин аны хәзер калдырып китсәм, бәлки аннан үкенермен. Шуңа күрә әле минем балам бәләки, кичкенә, мин аның белән буласым килә. Әлбәттә, безнең инде октябрь айларында концертларыбыз башланып китә, но айлар буена мин гастрольләрдә йөрисем килми. Бер атна да 8-9 көн максимум дип әйттем мен организаторларга да. Йөри алмыйм алай, баламны калдырасым килми. Бәлки үскәч тан чыгып китермен. Булай юк. Синең менә тормыш иптәшең Вилли тәхәллүсәсендә чыгыш ясый бит инде, Вилдан искиткеч бай иҗади потенциалы. Ул искиткеч матур җырлар да яза икән әле, минем өчен ачыш булды ансы. Ләкин шушы көннәрдә нишләптер Асаевның ире белән түгел, Альберт Вәлиуллин белән дуэты чыкты. Һәм ни өчен Альберт Вәлиуллин белән дип сорамыйм инде, аңлашыла. Вилдан ничек карады, һәм гомумән менә бу иҗади моментларны ничек хәл итәсез, бер-берегезгә юл куясызмы? Әллә инде сез менә мин сольный артист һәм минем үз күңелем, минем үз йөрәгем, минем үз башым дип барасызмы? Без инде гаилә булгач, мин Вилдансыз бернинди карарлар да кыла алмыйм. Чөнки ул минем ирем, мин ничек алардан башка ниндидер эшләр, ул минем башыма сыймый. Вилдан инде теге шундук әйдә җырла дип әйтмәде, дөресен генә әйтәм. Чөнки әзрәк бәлки ошамагандыр да. Әмма ләкин без инде сөйләшеп, Альберт абый белән дә миңа бик аның тәкъдим иткән җыры бик ошады, бик матур җыр шулай да. Һәм Вилданга да ошады. Ну ярар, җыры бик матур, җырлагыз ди. Җыры матур булгач, җыры матур, әйе. Миңа калса бик матур, шундый якты тандем килеп чыкты бездә. Аңлашыла инде, син менә шулай теге шибәр матур иратларның ират аудиториясының күзе төшә торган җырчы булса, Альберт бит инде чиста менә шул гүзәл затлар өчен эшли торган, ә монда шундый матур дуэт һәм дәвамлы булсын, әгәр Вилли каршы булмаса. Бөтен Вилданымнан гына тора. Сөйләшәсе килә Вилдан турында. Сине бит инде шул ук фанатлар, газет, журналлар инде димләде башта Ришат Төхвәтуллинга, аннан соң Элвин Грейга һәм синең насыйп ярың бөтенләй алар белмәгән, алар күрмәгән кеше булып чыкты. Ничек менә бу мәхәббәт берләнде? Безнең күзләрдән читтә булды бу гайлаймы? Без бик аны сөйләп тә йөрмәдек, очрашканыбызны да бик сөйләмәдек, аны якыннар гына белде. Вилданны мин беренче күрүдән үк гашык булдым дип әйтмәс идем, чөнки гомумән миңа ошый торган ират түгел иде ул моментта. Шундый яшь кенә, шундый чолкылы, гомумән миңа туры килә торган ират түгел иде ул. Кем соң сиңа туры килә торган ират? Туры килә юк иде андыйлар. Инде Вилдан белән тыгыз аралаша башлагач,
Аның ішкі дөньясының шундый матур икәненә инанып, мин аңа инде үлеп гашык булдым. Үлеп инде. Шул хәтле яраттым мин аны. Бер кайчанда беркемне дә мин алай яратмыйдым. Мин хәтта үземнең шулай ярата белгәнемне белмидем. Мин инде үземнең Вилданнан алдарак егетне яратам дип уйлыйдым. Ә инде Вилданны күргәч, ул һәм әлеге көнгә хәтле ничектер шушы мәхәббәт һәм страсть дип әйтим инде, ничектер менә ул һаман янып тора. Һәм Вилданның мине дөрес итеп тота белүе, ул инде иң баштан ук без очраша башлагач та ничектер акыллы итеп тота белә ул мине. Мин аның хәтта күз карашыннан аңлыйм, мин әйтәм, ничектер дөрес әйтмәдем бугай, ничектер ачуландырдым бугай. Мин аның һәр теге күзәнәген ничектер менә тоям мин аның. Һәм инде ул бик дөрес итеп алып бара безнең тормышны. Ул инде шундый, син инде безнең, син инде бөтен әйберне карар кыласың дигән булып, бөтен әйберне барыбер үзенчә эшли. Һәм ул безнең гаилә өчен, бигрәк тә Динә өчен, минем өчен янып тора торган. Ул бит инде бигрәк тә хәзер яшьләр арасында андыйлар бик аз. Мин шуңа аның кадерен генә белеп торырга тырышам һәм берничек тә рәнҗитәсем килми. Үлеп яратам инде. Ләкин менә сезнең иҗат һәрберегезнеке үзенеке, сезнең теге дуэтлар белән чыгып китеп, алай андый эшләр эшлисегез килми. Юк, эшлисем килми. Дөресен әйтәм, минем әзрәк шундый начар ягым бар. Мин сәхнәне бүлешергә яратмыйм. Вилдан да аны кабул итте, һәм инде ул да аны аңлады. Минем белән бик авыр эшләргә. Бигрәк тә дуэтный артист була алмыйм мин. Менә шунысы минем бәлки проблема да түгелдер, бәлки проблемадыр. Миңа бик плюсымдыр. Сәхнәне бүлеш алмыйм. Безнең тапшыруның инде матур традициясе дә барлыкка килде. Гөлназ шулай ук искәрмә түгел. Тапшыру бетүенә ТНВ телеграм каналына барыгызны да чакырып калабыз. Рәхим итегез. Иң көчле җырың нинди дип уйлыйсың бүгенге көнгә үзеңнең иҗатыңда? Әлеге көндә минем уш китәрлек, бу менә минем визитная карточка дигән җыр бар дип әйтү бәлки дөрес булмас, әмма ләкин үземнең тыңлаучыларым арасында айрым шундый бер зур урын алды. Ул инде Китә кызлар дигән җыр, Зифа Панагаеваның оныта алмыйм, Илдус Давлянов, Дулый буран, Урал Рашитов җыры. Менә шушылар һәм инде соңгы арада минем җырым түгел ул әлбәттә, ул инде Илгиз Закиров җыры, аны бик күп безнең мәшһүр җырчыларыбыз җырлады. Илһам абый Шакиров, Хәни апа Фәрхи, Әлфия апа Авзалова саубуллашу җыры. Аны инде ничектер яңача кабул иттеләр һәм минем башкаруда яраттылар дисәм дә ялгыш булмас. Томырылып зәңгәр яллык изә поезд чаба, ялан дип игрә яшь каеннар миңа таба. Барыр юлын егер басу кырлар аша үтә, алда мине янар учак булып өмет көтә. Барыр юлын егер басу кырлар аша үтә, алда мине янар учак булып өмет көтә. Синең шулай ук безнең халык артистының бер җыры бар синең репертуарда һәм бер интервьюларның берсендә ул ничектер шундый үз җырларын җырласыннар иде яшьләр дигәнрәк фикер әйтте. Ак бураннар җыры бар, Зәйнәп апаныкы. Әмма ләкин дөресен әйткәндә мин аны Зәйнәп апаныкы дип белмим, минем әнием җырлады ул җырны. Иң беренчеләрдән булып. Уфада. Аны инде Наил абый Зәйнәп апага да биргән булгандыр инде шул заманда. Һәм мин аны Зәйнәп апа башкаруында хәтта ишетмәдем дә. Мин только вот әниемнең җыры дип кабул итәм. Әнинең җыры минем гомумән Дулый буран син икәнсең, Сары чәчкәләр, менә шул ук Ак бураннар дигән җыр әнинең җырлары, әнинең репертуарында, минем репертуарда 80% әнинең яшь вакытта җырлаган җырлары. Гөлназ, ничек уйлыйсың? Синең хитың әле сиңа очрады микән, юк микән? Бүтән артистта бит инде ул хит җыр турында хыяллана. Ничек табырга ул хит җырны? Матур җырларым бар, әмма хит җырларым юк. Мин бәлки дөрес эшләмимдер, опять-таки. Мин хит җырлар артыннан ничектер кумыйм. Менә бу хит булсын. Матур җыр икән, мин аны җырлыйм. Мин беләм, Алла бирсә, иманым камил, шундый җыр килеп чыгачак, бүтән мирга тарала торган. Алла бирсә. Мин аңа ышанам, беләм, һәм мин көндә эзләнүдә. Алла бирсә, миңа калса,
туган як кебек җыр фәкать миндә булачак. Син сәхнәне бүлергә яратмыйм дисең, шулай ук бит әле Илмира Нагимова белән дуэтыгыз бар дип беләм. Гәрчә Илмира да бик популяр, син дә бик үзеңнең энергетикалы кеше. Ничек менә бу дуэт туды? Илмира, без соңгы арада ничектер концертларда еш күрешә башлагач, әйтәле җырлыйга әле ди. Мин инде башта аптырап калдым. Кыз белән кыз җырлаганы бик юк бит инде безнең эстрадада. Алар барлардыр, бәлки мин теге бик популярлашмаганнар. Лендин мин әйтәм, әйдә, миндә теге за любой кипештеләр бит әле. Әйдә, әйтәм, җырлап карыйк, бәлки кызык булып чыгар. Һәм Илмира үзе язды җырны, бик матур җыр. Темасы да шундый бик матур үзенчәлекле. Минем гомер театр түгел ул, сәхнәдә спектакль уйнамыйм, берсендә гаҗәпкә калдырып, тәэсир итәргә омтылмыйм һичбер кемгә дә мин, нидер исбатлап күрсәтергә, бары гади кеше булып кына, яшисе килә шушы җирдә. Әйбәт дисәгез дә безне хаклысыз, начар дисәгез дә Нашар дисәгез дә хаклы, әүлиясын җирдә кайсыбыз. Безнең менә соңгы вакытта сериал чыкканнан соң бит инде пыяла җыры популярлашып китте. Ләкин теге татар башкорт эстрадасы, гомумән җыр сәнгате ул бит әле пыяла гына түгел, аның мелизматикасы, да масштаблары, гомумән башкача. Син ничек уйлыйсың, менә аңлашыла матур җырның бер кагыйдәләре бар, хит җырның икенче кагыйдәләре бар. Ә менә ул дөнья күләм яңгырарга тиешле җыр нинди булырга тиеш икән? Ул төрле стильләр бер җырда кушылу. Менә мәсәлән, минем бер хыялым бар, шундый бер җыр, әле ул җыр өстендә эшлибез без. Ул инде русча, менә дөнья күләменә дисәк, ул инде инглиз теле булырга тиеш. Әмма ләкин менә шул инглиз теленә кушып, үзебезнең син сазыңны уйнадың дигән әйберне кушып җибәрү, андай әйбер юк. Менә мин шушындый җырны ала бирсә, дөньяга танытасым килә. Бүген нинди җыр яңгырый Гөлназ күңелендә? Ай әле бик еракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфагым төшердем кулдан, ак калфагым төшердем кулдан. Безнең дус ише белән ил тулган. Бик зур рәхмәт. Гөлназ, менә бик еш, бик ачык социаль челтәрләрдә дә, аның өчен инде сиңа эләгә дә, аннан соң ниндидер шундый кычкырып тора торган баш исем белән материалларда килеп чыга. Һәм шундый материалларның берсе Гөлназ белән Вилли аерылыша икән дип чыкты. Узган язларда булды микән, ул көзләрдә булды микән? Син гомумән ничек карыйсың менә шундый материалларга? Бер туктасыз чыгып торалар синең турында. Кем әйтте әле? Алмаз әйтте ахыр Мирзаянов. Син сатып аласың әле ул статьяларны ди. Ниесен Гөлсине чыгаралар ди. Әйтәм, кемдер шунда мине бик каты ярата инде. Нәрсә шәйтәм инде мин аны әйтәм. Әле әйбәт карыйм, нормаль карыйм, әмма ләкин анда инде бик шундый ямсыз комментарийлар язалар. Шул хәтле игътибар итәләр микән инде шундый желтый пресса дип әйтәләр бит инде. Тем язалар инде. Ә миңа инде Вилданның әниләре карап баралар, кара, кызым нәрсә язганнар. Яра, язсыннар. Әйбәт бит инде. Начар түгел дип уйлыйм. Язсыннар. Сөйләмәүләре начар булыр артист өчен. Кызыксынмый башлаулары. Шулай дип үзеңне успокаивай. Син ни дәгъва белдермисең? Андый материаллар чыккач. Менә соңгы вакытта инде Башкортстанда анда шундый гәҗит бар. Анда инде язып чыгарганнар Гөлназ Асаева ДТПда халак булган дип инде. Разбилась дип. Мин менә шушындый язмаларда әлбәттә инде миңа теге ничектер
Уңайсыз да түгел. Ашуым чыга. Ничек шулай язып була кеше турында? Турында. Халак булган дип, ничек алай язып була? Әзрәк ул кеше язган кешенең башында нәрсәләр бар икәнен мин гомумән күз алдыма да китерә алмыйм. Андый язмалар булса, әлбәттә ачуга тия. Чөнки ялган. Ялган, чөнки минем нәнәем бар бит әле авылда. Алла Алла сакласын. Аңа берәрсе килеп әйтсә, нәнәнең бит йөрәге ул бит инде яшь түгел. Шуңа күрә менә шушы әйберләрдән генә мин ачуым чыга. Ә булай язсыннар. Рәхмәт әйтәм. Языгыз гына, рәхмәт бик зур дип кенә әйтәм. Мен үзеңә карата яңгыраган тәнкыйтькә ничек карыйсың син хәзер? Син бит инде бик иртә телгә мендең, имеш сәхнәгә мендең. Өстәвенә шундый халык яратып тыңлаган, караган артистларның кызы булып яшисең. Алар тарафыннан әйтелмәдеме, кызым, син Асаева, минем йөзгә кызыллык китермә дип. Әни белән Фәдисәти тарафыннан андай бер булмады. Алар миңа ниндидер әйтәм өчен менә иреклек бирделәр. Бер кашында син монда булырга тиеш, син булай әйтмә, төгел әйтмә дигән бер булмады. Рөстәм әти ул минем шундый консервативрак кеше. Ал инде кызым, эмоцияларыңа бирелмә. Менә шулай гына бул. Менә син бит Асаева, син менә дәрәҗәңне белергә тиешсең. Аның менә шундый бер бар. Тәртипсез кыланып, пычрак кыланып йөрмәдем. Шуның белән мин горурланып әйтә алам. Мин һәм инде Вилдан да мин теге чиста булып аңа килгәч, ул инде шуңа да мине кулында гына күтәреп бирде, кадерледер. Менә иң мөһиме хатын-кыз өчен, кызлар өчен чиста булырга. Нинди генә талашасыңмы син анда, теге егетләр белән булай йөрисеңме, нитәсеңме? Чиста, сафлык белән генә бу тормышта син королева кебек йөри аласың. Менә шуңа мин үземнең кызыма да, Алла бирсә, яше җиткәч, саф булырга кирәк, чиста булырга кирәк. Талашсаң талаш, үзеңнең фикереңне әйтәсең икән, әйт. Кирәк вакытта бәлки шундый ситуация була, сугышырга кирәк. Менә андый моментлар булды гастрольләрдә дә. Сугышсаң сугыш, әмма ләкин син шундый чиста, саф кеше булырга тиешсең. Бик еш кына яшьтәшләремнән ишетәм, мәсәлән, менә безне шулай тәрбияләделәр, дип, ләкин без, мәсәлән, кызыма андый тәрбияне салмаячакмын, алай дип әйтмәячәкмен. Ә син киресенчә, ул дөрес булган һәм динәгә дә нәкъ менә шундый кыйммәтләр бирергә телисең, әйме? Әлбәттә, Лилия апа, минем кызым кияүгә саф булып чыгарга тиеш. Бүтән көчемне салачакмын. Иреңнең кадерләвен теләсәң, менә нәкъ шундый булырга тиешсең. Әзрәк менә шундый әйбер әлеге тормышта җитеп бетми. Кызлар сүзсез. Кызлар үзенең кыйммәтен аңлап бетерми хатын-кыз. Менә шундый, менә мин шундый дип кенә йөрергә кирәк ирең алдында. Әлбәттә, ул баланста булырга тиеш. Мин шундый дип кенә йөреп булмый бит инде. Иреңнең кадерен белеп, әмма ләкин шунда сүз уңайнан кыстырып куясың, менә мин шундый бит әле, әйме дип. Ана теге, бәлки онытырга да может бит ир кеше. Теге, менә бит әле мин шундый булып кияүгә чыктым, мин инде шундый дип. Сиңа бәхет елмайды, әйме? Бәхетлесең дә бит син, Вилдан, әйтәм. Синнән дә бәхетлерәк кеше юк. Ул инде мин сиңа бик рәхмәт әйтәм. Һәм әтәнигә кайткан саен, ул аңа шул хәтлек мөһим әйбер булган. Ул кайткан саен әтәнигә, кайным, рәхмәт инде, менә рәхмәт инде. Усал, бер нәрсә эшләтеп булмый. Әмма ләкин бер сүз әйтеп булмый бит шуңа. Ә сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.ru сайтында таныша аласыз. Нәрсәне Гөлназ Асаева рөхсәт итә, нәрсәне рөхсәт итми бармы? Әле сез инде әле теге иркәләп, сөеп, назлап кына үстереп торасызмы? Чөнки 3 яшькә кадәр баланы яратырга, кызларны бит инде бигрәк тә яратырга кирәк. Чөнки тормыш кемгә нинди сынаулар әзерләвен белмибез. Мин кибетләрдә йөргәндә окырган балалар күрсәм, костан нәрем чыга инде, мин нитә алмыйм. Мин гел әйтәм, минем балам шулай булмаса гына ярар. Һәм 3нче көнне кибеттә акырып тора. Алды. Әйтәм, бу бит минем страшный сон, нишәп шулай итеп. Үтмим алай, йылыма алай диме. Һәм ул миннән барыбер курка, мин түгмәтәм. Динә дип кенә куйсам, все аңлый ул барыбер. Уже, теге. Пожалуйста, дия башлый. Әтисе яратып торсын. Ничек башлай булсын, миннән әзрәк катылык кирәк инде. Һәм бик каты малай телим инде үземә.
Кызлар әтинеке. Кызлар әтинеке 18 яшькә кадәр гомумән кызны бит әле әти кешенең энергетикасында, авырысында йөри дип әйтәләр. Шуннан да шулай. Үземә бер малай табам әле Алла. Күргә язсын. Син менә язылучыларың белән бик ачык, син моны ниндидер статистика рейтингларын тотыр өчен эшлисеңме? Әллә соң инде менә бу шулай чыннан да ничек барлыгыңны яшерә белмәүдән киләме? Шулык мәсәлән күптән түгел син күзгә операция ясаттың. Аны чыгып сөйләдең. Аннан соң анализлар начар булды әле дип чыгып зарландың. Аннан соң күкрәкне яңадан эшләтергә, ясатырга кирәк дип ансын да чыгып сөйләдең. Анда теге язылучылар бер яңалыктан әле айны белгерми. Көн туа һәм Гөлназның инде бөтенләй яңа яңалыклары. Бу дөрес түгелдер инде. Ул хәтле ачык булырга ярамыйдыр инде. Мин ничектер үз өстемдә эшләргә тырышам, килеп чыкмый. Менә ничек эшемдә нәрсә шуны сөйлим дә, аннан бу интервьюны да караганда мин моны шулай итеп утырачакмын. Ние шуны әйттем инде? Ну, ние генә инде дип утырачакмын, менә 100%. Әмма ләкин менә в моменте дип әйтәләр бит әле. Бик каты ашыкмын. Ничектер ябылырга өйрәнергә кирәк. Ничек булса да ябылырга кирәк инде. Ул хәтле менә ашылырга ярамый дип саныйм мин артист кешегә. Мин сокланам. Артистларның интервьюларын карыйм, менә сезнең белән дә бик күп тапшырып карадым. Шундый ябык кына, менә генә утыралар. Ничек шулай булырга икән? Мин инде менә Лилия апа менә шулай булды әле дип сөйлисем килә. Шул сенсацион сорауларның берсе күкрәкләрне яңадан эшләтәме юкмы хәзер инде? Беләсезме, бик бала тапканнан соң эшләтәсе килде инде ул барыбер. Имездем бит инде, имезмәдем түгел, барыбер кыз вакыттагы кебек түгел дип әйтим инде. Һәм сәхнәгә матурлык кирәк. Сәхнәгә матурлык кирәк. Эшләтәсе килде. Хәзер инде карыйм, бөтенесе эшләтә башладылар. Бөтенесенең бер шушыны инде әйтмәйтем кирәкми. Ничек бар шулай калсын. Иремә шаптырган ошо икән. Калганнары беренчек булса да матурларбыз әле сәхнәгә. Беренчек кысып булса да, нитеп булса да. Синең зарланырлыгың юк инде. Синдә бит анда ике якта да шундый генетика, субханаллар, Рөстәм абыйга һаман карап кына торырлык. Лилия апа да гомумән шундый чәчәк кебек чыккан сайын матурланып чыга, шуңа күрә анда синең борчылырың юк инде. Шуңа. Ничек бар шулай? Эшләтмим, кирәкми. Мин мөселман бит. Мөселман хатын кызы барыбер. Аннан бит отвечать придется. Барга җавап тотасы бар әйме? Барга җавап бирәсе бар. Шуңа күрә кирәкми андый-мондый нәрсәләр. Уйладым, Аллаһ Тәгалә бит инде миңа уже бер әйтте, юк эшләмисең дип. Инде киреп яткач бит анализлар начар килде дә, инде мен әйтәм, яра, бу знактыр, кирәкми. Димәк, мен шундый. Курыктым да китмим. Әле монда әзрәк арканы ерткач тектеләр. Үлә яздым авыртуыннан. Анда бит инде барыбер теге зур операция кирәкми. Үтеге үз теләгем белән пычак астына яту кирәкми дип саныйм хәзер. Менә арканы тектеләр дигәннән, анда сиңа бик анык язлар инде күз тигән, тегесе булса дип. Син гомумән ышанасың андай бергә? Мин динәне куйгач та, ой, күз тия бит. Мен калса күзне әтиәне генә тидер ала. Яратып сыкланып карап. Үз балана. Шик кешегә менә миңа неужели шул хәтле сыкланып карап утыралар? Белмим инде. Бәлки тиядер, бәлки тимидер. Син шит балага сыкланып карыйсың? Юк. Мин балаларга, шит балаларга сыкланып битараф. Битараф. Мин үз баламны гына яратам, шит балаларны яратмыйм. Хәзер сез бик тырышып үй саласыз дип беләм инде, әйме? Ниндирәк этапта, һәм ни өчен гомумән менә сез бит инде актив тормыш алып бара торган кешеләр барыбер дә күңел өйгә тартаймы? Вилданның тарта, мин бик теләмәгән идем өйдә торырга. Өйдә фатирны гына алмаштырыйк әле. Юк, өйдә торасым килә. Авылда үскәч инде ул барыбер авылны яраткач үзенең өен булдырасы килде инде. Безнең фатир кырында гына ул нинди этапта Вилдан без кызык инде. Вилдан әйтә, берсенә дә әйтмибез, яме ди, төзегәне кемгә кирәк инде кешенең үй төзегәне. Вообще не интересно дигән була. Мен әйтәм, ладно, сөйләйм. И бер
бер җирдә ышкындырдым Вилдан әтә. Икенче на следующий день радиода мына яңалыклар Гөлназ Асай белән Вилли үтүзе. Әйттем бит соң әйтмәскә ди. Бер генә җирдә ышкындырдым да уже яңалыклардан сөйли башлаганнар тегендә. Вилдан утыра синең белән вообще бер нәрсә эшләп булмый ди. Яшереп тоталым. Вилдан курбаганда сөйлә. Ышкынган име ялгыш. Инде шунда. Шуннан әле этап, почти әзер инде анда тәрәзәләрне куйды, бүтән әйберне эшләде, хәзер внутрянка эшләре калды инде анда әзрәк. Хәзер минем күз күргәч, мин кирдем дә, әле күз күрми иде бит. Кирдем дә, матур мәйтәм, молодцы, шуннан операция эшләткәч кергән, мәйтәм, кәкере бит, күрмисезме? Мәйтәм, булай тора бит. Шуннан Вилдан әйтә, өлгереп булмады ди, операциядан эшләтергә ди. Мәйтәм, бүген кәкере әле менә эшләделәр инде. Әйбәт, все нормально, хәзер шул ремонт эшлисе калды инде. Тиз генә. Әйттем инде, икенче июньгә хәтле минем туган көнгә күчәргә кирәк. Әле шунда кыйшып яталар нәрсәдер. Белмим дә, күрмим дә, бөтенләй бер теге на готовый киләм дә, менә шуны эшләдек дип миңа отчет кына бирә. Син әни һәм син иҗат белән шөгыльләнәсең. Бүтән шундый әйберләрне Вилдан алып бара. Сез шундый бик дөрес татарча гаилә. Вообще, кем уйлаган шундый булырбыз дип. Кем уйлаган әйе. Бәхетле нигезләр булсын Гөлназ. Исән сау шундый менә балкып торып сиңа карарга рәхәт. Синең бәхетле икәнең күзләреңнән күренәме? Кай вакытта бит хатын кыз тигә бәхетле булып күренергә тырыша, ләкин аңлашыла инде барысы да. Ләкин синең бәхетең ихлас икәне, түгәрәк икәне күзләреңнән күренә. Һәр вакыт шулай булып торсын. Дине шатландырып торсын, әни кешегә тагын нәрсә кирәк. Һич җырың узак көттермичә килеп җитсен һәм рәхәтләнеп, менә шушы хит кирәк булган икән бу Асаевга дип тыңларга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, шундый матур теләкләр, дөрестән дә бик зур рәхмәт. Сезгә дә әйләнеп кайтсын меңләтә, мин инде хәзер әйберләрчә, амин шулай булсын. Тамашачыларга иң беренчедән инде мин күңел тынычлыгы телисем килә. Элек аны әйтәләр иде, мин бик аңламый идем, нәрсә турында сөйләр. Күңел тынычлыгы иң мөһим икән. Күңел тынычлыгы булса, сәламәтлек булса, ниндидер тормышка менә шулай омтылып, үзеңнең максатларыңа ирешердәй көчләрең булса, шунардан да зур бәхет юк. Балаларың исән сау булып, тормыш иптәшләрең яхшы, тормыш иптәшең яхшы булса, һәм хатын-кызларга хатын-кыз бәхете телим, ир-атларга ир-ат бәхете телим. Бөтенебездә тыныч тормышларда гына яшәргә насыйп булсын иде һәммәбезгә. Сез әйтмешли, амин дип теләп куйык та шунда. Һәм тапшыруны шушы урында төгәллек. Бик зур рәхмәт Гөлназ сиңа бүгенге интервью өчен. Рәхмәт сезгә Лилия апа, бик зур рәхмәт. Әлеге сәгатегезне безнең белән үткәрүегез өчен рәхмәтен белдереп, иҗат төркемебез сезнең белән сау буллаша. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез. Бер атнадан Яңа гасыр телеканалында күрешербез.